биргән әниемнең җылы кочагы. Татар хатын-кызының бөтен күркәм сыйфатларын үзендә туплаган, ул тыныч табигатьле, итагатьле, күркәм холыклы Татарстанның халык артисты Сәкинә Минханова чын сәхнә остасы. Үзенең дикциясе яхшы куелган булу белән дә аерылып тора. Әлмәт театрында 40 елдан артык хезмәт итә. Образлар тудыру белән бергә ул үзен оста алып баручы итеп тә таныта. Театрда кичәләр, бәйрәм чараларын алып бара, йомшак һәм шул ук вакытта ягымлы тавышы белән тамашачы мәхәббәтен яулый. Бүгенге көндә дә ул Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында яратып хезмәт итә. Минем әнием 1925 елның 25 мартында Балык Бистәсе районы Яңарыш авылында дөньяга килгән. Әтисенең исеме Нуретдин, әнисенең исеме Миниса исемле. Һәм шул ук авылда 7 классны тәмамлаган. Мин әнием турында искә төшерә башлагач, аның иң беренче чиратта әнием бит инде сугыш чоры баласы, 25 елда туган. Сугыш башланганда аңа 16 яшь кенә булган әле. Менә шундый 16 яшьлек кызларны, егетләрне авылдан җыеп Казанга ФЗУга укырга җибәргәннәр. Әни янда күпмедә укыган да чыдый алмыйча качып кайтып киткән. Ул вакытта качып кайту бик начар әйбер булган бит инде. Кайтканда ничектер өйдән чыга алмыйча, ничәдер көннәр буена түбән өйләргә төшеп, шулай итеп аны яшергәннәр. Ләкин барыбер белгәннәр, янинең качканын килгәннәр, Казаннан, шушы ФЗУдан һәм төрмәгә алып киткәннәр. Менә әнине искә төшерә башлаган чагында минем әнинең сөйләгән шушы төрмәдә яшәүен һәм төрмәдә 3 ай утырган уланда, шушы 3 ай дәвамында утырган һәм минуты сәгате белән 3 айдан соң аны чыгарып җибәргәннәр. Көнме ул, төнме, 1 минутка да калдырмаганнар. Менә шуны яни безгә сөйләгән чагында без җылый-җылый тыңлый идек. Янине төнге 1дә чыгарганнар. Бу кыш көне булган һәм карлы, буранлы төн ди әни әйтә. Бер үзем ди. Ашарга берничә кисәк кенә ипи, биштәрендә булган инде, аякларында да бит инде җылы итекләр булмаган, җылы киемнәре дә бик җылы булмаган, шәлләре дә инде. Менә шулай чыгарып җибәргәннәр. Бик ялындым ди, калдырыгыз инде зинһар өчен иртәнге 5-кә, хәтта 4-кә хәтле дип юк калдырмаганнар. Менә шулай итеп җәяү бит инде, юлда бер нәрсә дә юк, бернинди ул вакытта машина, атлар, тракторлар, берсе дә юк, сугыш вакыты бит. Барам ди шулай. Еракта ниндидер кичкенә генә бер ут күренде ди. Һәм ниндидер бер кара төрткә күренә ди. Барам шулай ди, кычкырып карыйм ди, ишетелми ди буран. Һәм шунда бер ират. Ират булгач куркыныч та бит, 16 яшьлек кыз. Булар килеп бер-берсенә терәлешкәннәр, бер-берсеннән сорашканнар, кая бара, ничек. Һәм бу ират белән ерактагы теге кичкенә генә күренгән ут бер үй булган инде. Бу ниндидер әллә каравылчы үй булды микән? Менә шунда төн кунып, икенче көнне кайтып киткәннәр. Ярый әле әни әйтә, әйбәт кеше булды ди бу иратты. Кич утыра идек без. Шәл бәйли идек җыелып. Әни ирлидер, без шәл бәйли идек. Чөнки ашарга кирәк ишәргә 7 бала без. Әтинең 60 сум акчасына гына яшәп булмый. Менә шулай итеп кич утырганда әни шушындай истәлекләрне сөйли иде. Сугыштан соң 1946 ел булгандыр инде ул, әти әнине урлаган. Ул вакытта урлаганнар бит. Ләкин алар урласалар да бер авылдан булгач бер-берсен белгәннәр, менә яратышып тормыш корганнар һәм 7 бала тапканнар. Менә 5 кыз һәм 2 малай. Безне иртә уяталар иде. Алар үзләре инде сәгать 4-тә торып, мич ягып, ипи салып,
ипи салганнан соң көлчә өстенә бәрәңге ягып, душмак пешереп, безне торыгыз туртыр әйдәгез, әнә күршеләрнең кызлары, балалары күптән торып инде әнә сулары да китерелгән, идәннәре дә юылган дип безне шулай уята торганнар иде. Без мәктәпкә киткәнче, кыш көне булса кар көрәп, инештән су ташып малларга, кыюдан үзебезгә эчәргә дип су ташып, без шулай үскән балалар мәктәпкә барганчы. Яни безнең бик тыныч холыклы кеше иде. Безгә кычкырып, сүгенеп, бер нәрсә дә әйткәне булмады аның. Аның менә шул торыгыз иртә белән дәген, торыгыз, тур, әйдәгез торыгыз. Менә шундый сүзләре минем истә калган. Безнең гаиләдә артистка мин генә. Шулай булса да, безнең әти дә, әни дә спектакльләрне, концертларны бик яраталар. Әти үзе Тальянда уйнап җырлый иде, ләкин миңа җыр сәләте күчмәгән. Мин шул театрда уйныйм инде. Әни инде ул үзе өчен әкрен генә җырлый торган, шулай үзенең хәләтенә карап җырлый торган кеше иде. Безнең әти ягыннан укытучылар да бар, врачлар да бар, артистлар да бар, көрәшчеләр дә бар, барсы да. Әни ягыннан, безнең әтисе ягыннан да, әнинең әнисе ягыннан да бөтенесе муллалар, абыстайлар. Шуңа күрә безнең әнидәген бөтен Коръәннәрне белеп, гарәпчә 80 яшенә хәтле ул гарәпчә укырга йөрде. Без аңа менә шаклар хатадыр, ничек исендә кала дип, менә без хәзер дә әле истә калдыра алмыйбыз. Әти безнең бик иртә безнең арадан китте. Мин театр училищесына укырга кереп, бер ай гына укыдым. Әти дөньядан китеп барды. Әни бер үзе ничә бала белән калды. Һәм әни менә безне укытты. Маллар асрыйдыр бит инде. Әни безгә шул малларны суеп, итләр биреп җибәрәдер иде. Яшәр өчен кирәк бит. Мин апаларымда тора идем Казанда. Безне Казанга җибәрер өчен тракторларын эзләп безне озата иде. Трактор булмаса атка утыртып җибәрә иде. Менә бөтенесе без әни өстендә калдык шулай. Шуңа күрә бик тә рәхмәтле инде без әниебезгә. Училищеда укыганда безгә бит инде 3 ай каникул бирәләр иде. Әгәр дә син яхшы укысаң, безгә стипендия бирәләр иде. Мин беренче курсны бетергәндә, әгәр дә мин әйтәм, мин яхшы укып стипендия ала алсам, иң беренче стипендияма әниемә күлмәк алырмын дип әйткән идем. Һәм мин чынлап та стипендияга укып бетердем, һәм әниемә ул вакытта кремдишин күлмәк бар иде. Мин аны коричневый төстә ул, һәм аңа чәчәкләр, матур чәчәкләр төшкән, бик матур. Әни шундый төс ярата, бордовый коричневый төсне ярата иде. Һәм мин аңа күлмәк алып кайттым. Инде ул аңа сөенде. Эй кызым, үзеңә булмаган акчаларыңа миңа күлмәкләр алып утырасың, үзе бик сөенде инде. Бу күлмәккә килгәндә, бу әниемнең күлмәге, ул миңа бер күлмәк кирәк, шундый җиңел генә ашларга җөрергә дип, һәм аңа апай материал алып кайтып биргәндә, менә шушы күлмәкне тектергән ул. Ул аны бик яратып кия иде. Менә әни безнең арадан китеп баргач, бу күлмәкне мин үземә алырга теләдем. Әйтәм, миңа бирегез әле бу күлмәкне дип. Һәм менә хәзер бит инде ашларга чакыралар, шушы яшьтә безне дәген. Әнинең җылларына, аны искә алган чагында шушы күлмәкне киеп, башыма җаулык җавып, менә мин ашларда шушы күлмәк белән утырам. Бу минем өчен бик тә истәлекле күлмәк. Мин аны бик саклап кына тотам. Әнкәйемнең йокларын кисә, очрамыйлар миңа киртәләр, саклап йөртәм кәйф атыгасы, бәхетемә юллар илтәләр. Әни Аллага шөкер безнең озак яшәде дип әйтәсем килә. 89 яшь иде, авырып ятмады. Аллага шөкер. Булгандыр инде ул авыруы дагын, безгә сиздермәде ул аны. Бердә мин әниемне икатна кала күреп калдым, Казаннан кайтышлый. Мин әниемә шалтыраттым, мин әйтәм, әни кирип утырмыйбыз. Чөнки мен әйтәм, соңга калабыз, караңгы төшә дип, ничек инде шушыннан узасыз да кирмисез дип
Шулай дигәч без кердек. Ярый әле кергәнебез. Ярый кергәнебез. 2 атнадан соң безгә хәбәр килә. Яни китеп барды дип. Ул урын өстендә дә ятмаган. Иртә белән торган. Тышларга чыгып кергән. Шәйләр эчкән. Нишләптер әле минем бүген кәефем начарланып тора дип әйтә киленгә. Килен инде абзарга чыгып киткән сыер саварга чыгып киткәндә әнинең бүлмәсе шуның кырыеннан булай карыйм ди. Нишләптер ди әни ди бөгәрләнеп ята ди. Шуннан кирип карасам ди яткан ди ничектер ди тыны алулары читенде. Ул инде тизрәгәннәре чакырткан. Үзебезнең якын туганнарны, медсестраны чакырткан. Озакта тормаган әни уже җан биргән шул вакытта. Бәхетле әни булды, Аллага шөкер. Һәрбер баласында кунак булып йөри торган иде. Ул хәтта Калининградларга хәтләп, Советск шәһәрләренә хәтле кунак булып кайтканда мин бер туган апам яши. Мәскәүләрдә алып баралар иде, алып кайталар иде. Әлмәткә инде гел килде, Аллага шөкер. Әниемнең җылы кочагы дигәндә, җылы кочагында үсмәдек, әхәр хәлдә без барыбер ярату белән, әниебезнең мәхәббәте белән үстек. Алар безне менә булай булырга тиеш дип тәрбияләмәделәр. Алар үзләренең тәртипләре белән, үзләренең тотышлары белән безгә тәрбия бирделәр. Һәр чорда иң кыйммәтле нәрсә тарихны, мәдәниятне саклау, киләсе буынга аның матурлыгын, кыйммәтлелеген өйрәтү. Мәдәният ул халык көзгесе. Казан дәүләт мәдәният институты ректоры, педагогика фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының фән эшлеклесе Роза Шәйхәйдәр кызы Әхмәдиева әти-әнисеннән, әбисеннән алган тәрбиясе аша бүгенге көндә татар дөньясына, шәкертләренә яктылык, мәрхәмәт өләшә. Матурлыкны күрергә, тоя белергә, бәяләргә өйрәтә. Мин үзем тудым Башкортстан Республикасында, Октябрьский шәһәрендә. Минем әнием Ютазы районынан, Бәйрәк авылыннан. Һәм минем бәләкәй чагым гел авылда узды. Әби белән, әни белән, әти белән кунакчыл булдык. Һәм гел безне әти белән әни гел эшкә өйрәттеләр. Минем әниемнең исеме Венера. Әтинең исеме Шәйхәйдәр. Әнием медицина өлкәсендә эшләде, хәзер инде ул пенсиядә. Әтием минем милициядә эшләде. Әнием, әнкәй, ул минем шундый йомшак. Ул һәр вакыт безне өйрәтте кешегә гел игътибар белән карарга. Һәм иң беренчедән ул безне эшкә тәрбияләде. Без бәләкәй чактан ук безнең авылда 25 сотый җир бар иде. Һәм ул безнең гел без бәрәңге утыртадырык. 2нче класста, 1нче класста булганда без үзебез аны матиклап, үзебез шүпләрен утап, гел шулай иттереп әни кайтуына дип, ул шимбә белән якшәбе ял көннәренә гел эштән кайтып авылга киләдер. Һәм без абый белән аны тиз генә әнине эштән бушатырбыз дип, гел һәр вакыт бәрәңгене матиклыйдыр. Но җитешеп булмыйдыр. Һәм әни кайтадыр да безгә ярдәм итәдер. Бер шулай арып биткәник, эшлибез караңгы, әнигә иртән кайтып китәсе бар шәһәргә. Арып биттегендә әни кирик инде кирик дим. Юк, моны эшләп битерик. Ул безгә гелтеге бүлеп бирәдер, кемгә ничә эшләргә. И бер мәлне ниндидер тавыш килә, ниндидер бужан. Как шул бужанны ишетәбез, и тизрәк теге бәрәңгене утыйбыз инде бәрәңгене, матиклыйбыз. Как тукталабыз арып инде. Теге тагын бужан ишетелә. И шуны әни белән көлеп хәзер искә төшерәбез. Шул бит бужанны ул безнең янда очып йөрде.
Без матыклаганда аның тавышын ишетмидерек. Шулай итеп гел көлеп, шуны искә төшерәбез. Бала чакны искә төшкәндә, әнием, әтием бик музыкальләр. Әтием минем гармунда уйный, әни минем җырлый. Һәм без һәрвакыт авылда кичке вакытта чыгып, скамьяда күршеләрне чакырып, гел җырлап, биеп, гармунда уйнап гел шундый матур кичләр үткәрә идек. Һәм ул вакытта ул минем өчен шундый бик күңелле вакыт, чөнки күршеләр дә, без дә бәләгә чакта ничек биергә, ничек җырларга, нинди матур җырлар, безнең гореф-гадәтләр нинди бар, без менә шунда өйрәндек. Авылда безнең гел гореф-гадәтләре, ул каз өмәләре, ул печән чабулары, ул аерым истәлек, чөнки каз өмәсенә без гел чакырадырык, күршеләрне, туганнарны чакырадырык. Һәм аннары чистартып бетергәчтән казларны матур итеп, без аларны киянтәгә салып, төшәдерик су буена матур иттереп. Һәм аннары кайткачтан күршеләр, без бергәләп чәйләр ичеп, бәлешләр пешереп, шундый менә күңелле вакытлары. Печән чабу ул аерым бер тарих, чөнки печәнгә барганда ул эссе, тәмле әйрәннәр алып, шундый матур кепкалар киеп, безнең гел кайталары, туганнарыбыз бергәләп шулай барадырык һәм печәндә гел анда кунадырык. Әти мине өйрәтәдер чабырга, һәм без әни белән чабадырык печәнне, һәм без мин скирткә басып, мин һәрвакыт печәнне аладырым. Менә шундый минем максаты. Һәм аннары печәнне киптергәчтән алып кайткачтан инде өйгә, без аны тоже мин скирткә басып иттереп, без аны уже сарайга куядырык. Һәм менә ул безнең мизгелләр хәзерге безнең балаларга һәм әни хәзер дә әйтә, гел балаларыгызны шулай итеп тәрбияләгез. Балалар бакчасында барганда әнибез безгә гел матур күлмәкләр тегәдер. Менә бер фотографиядан күрсәтәсем килә, күлмәкне яңа елга әнием үзе текте. Әни безне иртүк торгызып, абыйны да, мине дә, минем иң озын чәче, бик нык озын чәче, әни һәрвакыт иртүк минем чәчләремне җыеп, матур итеп эшкә китәдер. Әни биргән, әбием биргән миңа тәрбия, ул минем өчен иң зур бәхет. Мин училищеда укыганда минем әбием фаҗигале рәвештә үлеп китте. Ул безнең янды. Ул вакытта ул безнең өчен, безнең гаилә өчен бик шундый трагедия булды. Һәм без абый белән безгә бик нык авыр булды, чөнки без гел каникул вакытында әби белән үсәдерик, уку башлаганда әбибез безгә шәһәргә киләдер. Менә ничектер менә шулай җылылык һәм әни дә гел җылылык белән безгә әбигә игътибар белән карарга өйрәтте. Һәм шундый авыр вакытында менә хәзер дә күз алдымда минем ничек әни безгә авыр булганда, әни бөтен көчен җыеп, авыл бит аның әнисе. Авырлыгын без күзеннән күреп тордык. Менә бүгенге көндә дә ул минем күз алдымда. Әбием дә, әнием дә дингә дә өйрәтәләр, чөнки дин ул безнең рух ашаганда, төнне йоклаганда һәм бисмилларны әйтеп йөрергә, гел һәрвакыт безгә шундый дингә ихтирам да итегез дип гел әйтәләр. Минем әнием һәрвакыт ирләргә игътибар итәргә һәрвакыт әйтәдер. Бүгенге көндә безнең әти өйдә ул безнең баш, өйдә нинди сораулар бар, гел безгә әни әйтә, әтигездән сорагыз дип.
әни турында сөйләгәндә, минем нишләптер гел шундый кызыклы мизгелләр гел генә килеп тора. Минем әни үзе шаян, тагын бер әйтеп тәсем килә шул безнең күрше Рәйсә апа белән Хөппи әби, алар турында әйтеп тәсем килә, чөнки алар икесе торганнар, и без аларга гел ярдәм итәдек. Һәм алар безгә мунчалга киләләр. Без абый белән шаярып бер мәлне аларны чакырдык мунчага, мунчаны якмадык. Нигә дә әйтмәдек. Алар безнең киләләр, үзләре инде картлар, киләләр мунчага керергә, мунча якмаган. Яни без аннары, алар бит картлар, нишләп болай итегез? Без көләбез рәхәтләнеп, безгә ул кызык, безнең балалар булгачтан. Аннары әни гел утыртып, безгә аны аңлатадыр. Гел мана шуны тагын бер әйтеп китәсем килә, улларга гел игътибар белән карарга гел менә аны безгә әйтәләр. Укыган вакытта әни һәр вакыт безгә әйтәдер: "Кызым, улым, укыгыз, кем бер кашан да кештән көнләшмәгез, чөнки сездән әйбәтрәк тә, уңганрак та балалар булыр. Моны кишлек эшләргә сез карагыз һәм алардан өрнәк алыгыз" дип. Менә ул сүзләре минем бүгенге көндә үк ул минем өчен менә гимн булып тора. Әнинең гел кадерен белегез. Кадерен белегез, чөнки әни һәр үзенең җылыгын ул баласына бирә. Ул үскән вакытта ничектер үзебезне ничектер инде кирләнеп күрсәтсәк, аны әниләребез, барлык әниләребез, потому что һәрбер бала шундый, алар безне гафу итсеннәр, чөнки һәрбер бала әнине ул моны ярата. Әни ул моны Алла Тәгалә шикелле. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, узак яшәнгәй шатлык белән. Бүгенге көндә үк минем әтием һәм әнием, Аллага шөкер, безне каршы алалар. Тәмләп пешерәләр, бәлешләр, чәкчәкләр, тәмнүшкеләр безне пешереп кенә торалар. Һәм бүгенге көндә үк өйгә кайтсам, алар мине әйтәләр, бар чаңгыга чыгып кит, безнең анда бик матур чаңгы чаба торган җиребез бар. Һәм алар бүгенге көндә үк алар миңа киләләр, без аларга кайтабыз. Һәр вакыт безне каршы алалар. Һәм алар безне балалар кебек һәр вакыт каршы алалар. Һәм Аллага шөкер дип әйтеп китәсем килә. Рәхмәт сезгә. Сез минем белән булганыгыз өчен һәм әнкәй, әнием, сиңа бик зур рәхмәт. Ул үз исемен шигырияттә алтын җипләр белән чигеп куйган шагыйрә. Балалар әдәбиятында да, лирик поэзияда да, прозада да актив иҗат иткән язучы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрә Илмира Шәрифуллина исеме һәркемгә яхшы таныш. Балачак, яшьлек эзләре сакланган туган як җылысы, шагыйрәгә генә хас илаһи хисләр, хатын-кызның тирән кичерешләре, зирәклеге аның шигырьләрендә чагыла һәм күңелдә тирән, якты, матур эз калдырып, уелып кала. Алиһә дә, Ханбикә дә түгел, син гап-гади татар килене. Гомер иткән йорт-җиреңә әллә күңелеңнән нурлар иңдеме? Бала булып яшәгәнсең башта, тапкан, баккан газиз әнкәңә. Сабый булып барып сарылгансың, җиңү яулап кайткан әткәңә. Зифа булып үсеп җиткәнсең дә, килен булып килеп иңгәнсең. Ярсу жанлы, дәртле, мәхәббәтле иргә хатын була белгәнсең. Иртүк торып казан аскансың син, иген шәшеп урак ургансың, әмма җирнең һәр чак уртасында син торгансың һәм нык торгансың. Итәк тулы уллар, кызлар әнә,
Неше жанға ана син хәзер. Син алиһә безнең дөньябызда. Тезләнергә әзер bir әмер. Син патшасы безнең яшәешнең. Күпме йөрәк сиңа тоташа. Синең сөю көчле иткән илне алып чыккан янган ут аша. Син гап-гади татар килене бер. Син гап-гади татар хатыны. Син иң бөек яшәү чыганагы. Галиҗәнәп әнкәй алтының. Әйе, безнең әнкәйләр һәммә безнекедә алтын дип, алтын бәрабәренә торырлык кешеләр алар. Алтын сүзе минем әнкәйгә чынлап та авыл халкы тарафыннан да бирелгән, үзенең укучылары тарафыннан бирелгән. Әнкәйне алтын апа дип йөрткән үзенең укучылары. Моны минем юбилей вакытында сәхнәдән Гөлшир апа да сөйләде. Элек аны Зөһрә апа сөйли торган иде безгә. Сугыш елларында әнкәй безнең педучилище бетергән Минзәләдә. Шуннан башта ул Әнәктә укыткан. Әнәккә пушыга ирле хатынна укытучылар килгәнлектән, иренә пушыда укытучы булган, урын булган, хатыннан Әнәккә күчергәннәр, Әнәккә куйганнар. Һәм әнкәйне Кашкынга күчергәннәр. Әнкәй байтак еллар Кашкын авылында укыткан. Аннан соң үзебезнең авылда урын булгач Зөбәергә кайткан. Һәм Зөбәердә менә шул әнкәйне Раиф абый Мәгдәнов фамилиясе шулай шикелле исемдә калган инде авылдашларның сөйләве буенча алтын апа дип йөрткәннәр. Әнкәй декретта вакытта икенче бер кеше укыткан инде, кем икәнен мин хәтерләмим ансын. Менә шул Раиф дигән укытучы, юк, без синнән укымыйбыз, безнең алтын апабыз бар. Чыга ул хәзер тиздән. Хәзер безне укытырга чыгачак ул дип. Шулай итеп класста менә шундый әнкәйне шундый бия алган әнкәй. Тикшерү килгән вакытта да иң югары бияне әнкәй ала торган булган, дәресләрен тикшергәннән соң. Икенче чыгарылышта укыган әнкәй, ул вакытта укытучылар алар искиткеч яхшы, алар авырлыкны күргән укытучылар. Тылда да, фронтта булганнар да зур авырлык күргән, бик михрбанны, бик игелекле укытучылар булганнар алар. Шуңа күрә бала йөрәген алар яулый алган укытучылар, мөгаллимнәр булганнар. Әнкәй инде ул бик балажанлы булды. Без 6 балайык, беребез вафат булган безнең бәләкәй вакытта ук, 5-без үстек. Ул безнең балалар менә аның кочагында, оныкларыбыз аның кочагында. Һәр вакыт шушыларны сөйәр өчен киләм дип киләдер. Ул вакытта бит юллар бик нык начар. Самолет Актаныштан очу бик кыен, билетлар алу бик кыен. Шуңа карамастан әнкәй бөтен күчтәнеш гадәттә шәһәр кешесе өчен ит бит инде, тавыклар үстереп, чебиләр үстереп, шуларны алып килә торган әнкәй. Әткәй дә гел шулай безне кайгыртып яшәделәр инде алар. Гомер буе безне кайгыртып яшәделәр. Әнкәй кул эшенә искиткеч оста иде ул. Ул бөтен авылда аңа салфеткалар суктыралар иде. Салфеткаларны ул менә безнең колготкаларның җибен сүтеп, шуларны манып, аларга буяу үзәү табуда бик кыен әйбер ул вакытта. Шундый итеп матур салфеткалар ясыйдыр ул. Авыл халкы да бик сорыйдыр. Ул вакытта әйбер юк бит. Үзләре җипләрен ясап, катып аны китерәләр әнкәйгә. Әнкәй бәйле сугып бирәдер инде. Менә шулай. Аның башларын бөгеп матур итеп, карал ничек чиста пөхтә, искиткеч пөхтә ул әнкәй кул эшенә. Аннан соң идән җәмәләре сугадыр ул. Аны да авыл халкы бик сорыйдыр. Шулай ук җомакка төреп, ясап, шырнап, үзләренең иске чүпрәктән бит ул, иске тузган күлмәкләрдән, тузган пинҗәкләрдән дип әйтим инде, ясалган җепләр бит инде алар. Шулардан юктан бар итеп ясый торган инде әнкәй мәрхүм. Аннан соң әнкәй тегүгә бик уста. Менә гел тегүдә булды. Үләр алдыннан да һаман машина артында утырды инде ул мәрхүмә. Гел тегүдә булды. Сабан туе вакытында әнкәй 7-шәр хатын-кыз күлмәге тегәм дип әйтә торган иде. Сорап киләләр, сабан туе килеп җиткән, безнең авылда 2 инде ул тегүчеләр. Әнкәй бер тиендә акча сорамыйдыр. Кемнең нәрсәсе бар, кем йомырка күтәреп киләме шунда, орнап киләме? Әнкәй шуңа риза. Бер вакытта да акча сорап алмады ул. Безнең капканың ябылып торганы булмады, бер вакытта да. Бөтен авыл коебызда бар, коега да бик күп күрше тирә йөри торган безгә.
Аннан соң мунчабыз бар, бүтін тирә күршебез шулай ук безгә мунчага керә торганнар, үзләре ягып, я без якыннан соң калганына кереп шулай итеп, гел халык белән аралашып яшәделәр. Гел бергә яшәделәр, Аллага шөкер. Аннан әнкәй болынны бик яратты ул. Болынга йөридек, мине дә йөртәдер әнкәй. Мин кичкенәдән әнкәй белән болынга йөрдем. Баланы алып кайтадыр, бик күп ташыйдырык баланы. Анда балым бик бай бит безнең. Карлыганда бар, янда шиясе дә бар, юк. Аннан берлегән су буенда, бажана су буенда искиткеч күп буладыр, күгәреп пешәдер, тәмле булып бөгерлегән җыядыр. Гомумән болын вакыты җиттеме, җиләк-җимеш вакыты җиттеме, без әнкәй белән һәр вакыт болындайык инде. Әнкәйгә 25 ел була инде вафатына. Ләкин аның әйберләре бездә һаман хезмәт итә. Алъяпкыч минем алъяпкычсыз кухняга кергәнем дә юк. Һаман әнкәй алъяпкычлары. Менә алъяпкыч бөтен авылга әнкәй тегә торган менә бундай алъяпкычларны. Яткәр булып саклана торган әйберләр һәрбер гаиләдә булырга тиеш. Һәрбер гаилә аны күз карасы кебек саклап, үзенең балаларына, үзенең оныкларына сөйләп, элеккеге тормышның никадәр кыенлыгын һәм никадәр халыкның тырыш булуын, татар халкының тырыш булуын билгеле без балаларыбызга аңлатып калырга тиеш. Менә минем кызым бүгенге көнгә кадәр алдына яулык җәеп, шәшен шул яулыкка тарый. Бу менә әбекәйләрдән калган гадәт. Куе булып үскән кара шәшем сибелеп очты җилләргә. Яулык бәйләп алам, башың сызлар, шәшкәеңне җилгә җибәрмә, диде әнкәй. Яулык бәйләмәдем, шәшләремне кошлар ап китте. Шуңадырмы башым гел сызлады, бер үпте дә дөнья ун типте. Типте дөнья, кагын сугын йөртте. Уй карабым комга утырды, әйбәт итеп сөйләрлекне берәү гайбәт итеп дөнья тутырды. Күңелемнең бетте тынычлыгы, башым сызлай юктыр чамасы, без шул шәшне генә түгел, ана сүзен җилгә ашырган заман баласы. Әнкәй безнең әйткәнемчә бик күп халык җырларын беләдер, бик күп шигырьләр беләдер, декламациялар сөйли торган булган укытучылар бит инде элек шулай. Сәхнәдә инде аларның ярты гомерләре. Театрларны да бик яраталар, үзләре дә уйнаганнар инде укытучы вакытында. Без менә монда Камал театрына алып кергәнек, әткәй белән әнкәйне монда килгәч, Казанга килгәч. Менә шул әнкәйләр турында күпме сөйләсәң дә сөйләп бетерә торган түгел. Аларның изгелеген, аларның сабырлыгын, түземлеген, аларның улы җанлы булуларын, урыннары җмакта булсын дип әйтергә генә кала. Әниләрнең кадере ул гомер буена барырга тиеш һәм бала шуннан башка фикер булмаска да тиеш баланың башында. Безнең әнкәйләр инде бик авыр вакытта яшәделәр. Безнең әмма шуңа карамастан безнең балачагыбыз шул хәтле күңелле булган, шул хәтле бәхетле булган без. Шул кичкенә генә өйдә шул җитмәгән кием салымнары белән, җитмәгән ашау-эчү белән без зирә бәхетле булып яшәгәнбез. Чөнки без гел бердәм идек. Кичкенә генә әйберне дә әнкәй безне менә шулай шакмаклап, кичтек кенә нәрсә генә булса да шуны шул кадәр тигез итеп шакмаклап бүлеп бирәдер. Менә бу инде хәзерге көндәге балаларга да зур сабак булырга тиеш. Һич шиксез туган җанлы булып үсеп, әниләрнең кадерен кабергә барып кына башы ию генә түгел, әнкәйләрнең үлгәч кенә искә төшерү түгел, Коръән укытып, корбан шалдырып кына искә алырга түгел, исән чагында әнкәйләрне зурлый белергә, кадерлей белергә, хөрмәтлей белергә кирәк. Кеше күңеле иксез-чиксез галәм белән бер ул. Ниләр генә юк анда. Уй-хыяллар, өметләр, үкенүләр, югалту табышлар, кәгазьгә төшәргә өлгермәгән шигъри юллар, яңгыраячак моңнар.
мәңге онытылмаслык булып уелып калган әни күзләре. Шул күзләр күңел турында гомерлеккә саклана. Галиәскәр Камал театрының йөзек кашы, кабатланмас, матур, ягымлы тавышлы Татарстанның халык артисты Фәридә Сафина әнисенең җылы кочагын сагынып искә ала. Минем әни Нуртин кызы Зәйтүнә Нуртинова, Мөслим районы Тугаш авылында туган дөньяга. Әнисе шул ук Мөслим районында Тамян авылында туган дөньяга. Тамянга минем әнинең нәселе ерактан килеп урнаша, аларның нәселе бик зур нәсел була. Муллалар, җир биләүчеләр нәселе була. Аларның нәселендә нинди генә зур шәхесләр булмаган. Мәсәлән, иң билгелесе бүгенге халык өчен Риза Фахретдинның әнисенең сеңлесе безнең бер абыйда кияүдә булган. Әнинең әнисе Биби Хәдия әйтә торган булган инде әнигә: "Кызым, белеп тор, без Риза Фахретдиннәр белән тоташабыз", дип шулай. Икенче яктан әнинең нәселе шул ук Зөбәйр картларга тоташкан. Зөбәйр Султанга, Султан анда Мустайга, Мустай Кашайга, Кашай Карабәккә, Балтайга, Сахиб Гәрәй дигән һәм Салагыш дигән бер төбәккә. Шулай. Салагыш ул Әгрҗе якларыннан инде. Шул төбәктә булган инде. Шуннан каяндыр килеп утырганнар шунда алар. Әнинең нәселе Мурзалар нәселенә керә, чөнки урыс патша вакытында шукындырылмаган татарларның титулларын алып, аларны җир биреп озатканнар бит инде. Кайберләре Мәскәүгә күчеп, Мәскәүдә калган, рус патшасына хезмәт иткән. Бездекеләр киресен сайлаганнар. Титулларын югалтып таралганнар. Күпсе таралмаган, менә шул нәселдән безнең әнинең әби бабайлары шактый гына ул вакытта билгеле булган шәхесләргә тоташып, кыз биришкәннәр, кияүгә биргәннәр, кыз алганнар дигәндә, менә берсе шундый ук шәхесләрнең берсе Халфиннар. Өченче шәхесләрнең берсе шулай әнинең бабасының энекәше Мустафа бабабыз Ялчыгыл Таҗетдиннең бер кызларын алып улларына, анда инде Зөбәйровлар гаиләсе барлыкка килгән. Шул ук Зөбәйровларның билгеле кешесе Диләр апа Зөбәйрова, язучы. Менә безнең әнинең нәселе төрле яктан шундый зур шәхесләр белән бәйле. Шәҗәрәңне белү качагында бик файдалы. Кемгә туташканын, кайда барганын белеп яшәсәң, синең киләчәгең дә бар. Үткәннәреңне белсәң, киләчәгең бар дигән сүз бар бит инде. Нуртин кызы Зәйтүнә 1921 елның Зәмхарир кышкы салкыннарында 29 январда туган, сайлап алынган кебек, иң төпчек бала була. Әни, әбидә безнең 8 бала туган, шуның 4 сисәм калган. Әни миңа риза булып киттедер дип уйлыйм, чөнки 3 ел мин аны урын өстендә карадым әле, Казанда, үземнең кичкенә генә квартирамда. Әтиебез бит инде безнең 66 елда ук китеп барган иде дөньяда. Сугыштан соңгы балалар булсак та, әни белән әти безнең 16 ел гына бергә яшәп калдылар. Шул арада 4 бала туды, 2 малай, 2 кыз. Әти белән әни Казанда таныша. Әти сугыштан кайткач, Казанда мәктәптә эшли башлый, 8-нче ирләр мәктәбендә. Ул анда 47-нче елның көзендә кайта. Шуннан соң мәктәпкә керә, физкультура укытучысы, военный дело укытучысы булып Казанда. Әни белән танышып китәләр дә, әни инде ул вакытта Пущада яшәгән чагы, прокурорның ярдәмчесе булып, следователь булып укыган чагы, нидә инде юридический мәктәптә монда Казанда укыган чагы, сессиягә килгән вакытында әтинең сеңлесен урамда күреп, алар бер-берсен белгән булалар инде, шунда әйдә таныштырам дип алып кайткан Разия апа, әти белән әнине таныштыручы. Шуннан әти инде беренче күрүдә үк әнигә гашык була. Әни әле бик гашык булырга ашыкмый. Бер ел хатлар алышыла. Шуннан соң Пущага кайтырга кирәк булгач, әти Министерство образованиядан
эштән азат итүен сорап, Пушига күчерүен сорап, заявление бирә, гариза биреп, шулай итеп Пушига кайта әти. Әнинең инде әнисе үлеп киткәч, язгы ташу вакытында Биби Хәдия әби тугашта үлеп китә, булар кайта алмый калалар. Кайта алмый калалар да, әни бик борчыла инде ул вакытта, бик җылый. Әнине күрә алмыйммы инде дип ташу киткән бит. Нукрат елгасыннан ни чыгып булмый, ни кирип булмый дигәндә, шул вакытта әти әйтә. Әти әниләр картая, Сарманга кайтабыз. Менә шулай итеп, алар Сарманга кайтып төпләнәләр. Шул Сарманда без туабыз, әни әтигә карагандарак, хылкы белән әти хислерәге, йомшаграк, әти әни, менә бит инде юридик белемле кеше, ул кырсырак, ничектер шундай үзенчә дил белгәнне ычкындырмыйдыр. Әти киткәч, әнигә бик авыр булды. 4 баланы үстерергә, мине әтинең сеңлесе шул Разия апа Ақтөбе бистәсенә интернатка алып 2 ел шунда яшәтте. Әнигә җиңелрәк булсын дип, хатлар язадырым, әнине сагынадырым. Әле җүнәп яза да белмим. Әнигә бармакларымда төшереп язам, шулай кулларымда җибәрәм. Әни, мин сине сагындым, мин сине күрәсем килә. Бар сүзеңне дә тыңлар идем. Әни, кил, мин сине бик сагындым дип шулай күз яшьләрендә тамган шул хатның теге ниенә, битләренә. Әтисез калган кыз балага бик авыр булган инде. Мин ул хатларны укыганда үзем дә нитәмем теге түзә алмыйдым. Авырлыклар белән яшәп, әни безне аякка бастырды. Без бөтенебез дә югары белем алдык. Әнинең иң нык булуы безгә терәк булды инде. Бәрәңге бакчасында, утынында, менә ничек, менә тормышта, авыл тормышында нинди эш бар, әни үзе башкарады. Без инде ярдәм итүчеләр генә инде үскәндә инде. Аннан соң институтка киттем бит инде, укырга кирдем. Укырга киргәч бит инде опять-таки әни кирәк. Капчык бәрәңге киләдер, менә шул итләр киләдер, нәрсәләрдер тагы киләдер. Шулай әни институтның апширсына китереп куядыр безгә, укысыннар дип. Буламыклар пешереп, тәмле иттереп, ул нинди буламык булгандыр, инде шул тәмле белә буладыр ул буламык. Кыймаклар пешерәдер инде, алса инде пилмән ясыйдыр, утырып балалар тизеп, шулай иттереп, кемгә бәхетле пилмән, кемгә нәрсә, анда кайда күмер салып куябыз, шунда кайда сәдәф, шундай. Пилмәннәр пешерәдик, бәлеш пешерәдик инде, тәкә пешерәдик инде, тәкәне аннан соң үзебез дә өйрәндек пешерергә. Мәктәпне бетергәч, мин киттем, институт культурада укыдым. 4 ел укыдым да мин, битердем дә, диплом алып, Җәлилдә 2 ел ярым гына эшләнде, театральный училищега киттем бит инде. Әни миңа әйтә: "Эй, онытыр инде бу шул теләкләрен, хыялларын" дип әйткән, инде тәки онытмый бит әйди. Китмә инде кызым, шунда гына эшлә Җәлилдә генә ди. Тормышыңны кырырсың ди, юкмы әйтәм, әни мин театр белән хыялланам, театрга барам. Эй, тормышыңда булмас инде, киргә дә чыга алмас инде дип уфтанды инде бу. Кызның әтисезләп кайтты да, аннан син кияүдә түгел икән, миндә дә ялгыз ди. Шулай итеп, әйдә бергә башлап карыйк тормышны дип, миңа шулай итеп, бүтән әйбәт якларыңны күрсәтеп, шулай итеп, мин ризалаштым инде. Инде миңа бит инде ул вакытта 34 яшь. Баласыз калам дип курыктым. Эй, Ходаем, баласыз гына калдыра күрмә мине, мин аны әйтәм, бер дигән итеп тәрбиялим. Күрсең, мин әйтәм, уялмаслык булыр, Алла бирсә баласыз гына калдырма дип ялварып алган бала ул минем, Ходайдан. Бик зур ярдәм итте әнинең баланы үстерергә. Бала татарча өйрәнде, дугалар өйрәнде әбисе белән. Хәзер дә ул дугаларны хәтерли, әйтә, укый, әбисенең рухына багышлый. Әни, мин театральный училищены бетереп, театрга алынгач бик сөенде. Яра, хыялыңны тормышка ашырдың инде ди. Әнине 3 ел карадым да, әни әйтә, шул җәйкенне үләсе елны инде 18нче елны, кызым кил әле, яныма утыр әле. Мин әйтәм, нәрсә әни? Мин тиздән китәм, әйдә без Сарманга кайтыйк. Әни, мин әйтәм, нигә алай дип уйлыйсың? Мин төш күрдем ди. Мин әйтәм, нәрсә күрдең соң? Әй, сөйләмим.
Әне әйтенде дейм, әйтем, пожалуйста, білем инде мин дә дейм. Бик зур елга ди, зур, менә булай актарылып ага инде ди. Мин шул елгага төштем дә киттем ди. Митем, шуннан нәрсә? Икенче ярдан ди, әнкәй кулын биреп тартып чыгарды ди бу якка ди. Менә ди, билгеле бит инде ди, әнкәй чыгарды мине икенче ярга ди. Шайтып ди, мин китәм кызым ди. Мәйтәм, әни, качан дип уйлыйсың соң син бу хәл булырга мөмкин дип уйлыйсың дим. Уйлап торды да. Хәзер нинди ай дим? Мәйтәм, июль. Ничәнче число? Мәйтәм, 28 июль. Сентябрь башларыннан да калмам, диде. Шулай. Ул каян белә, ничек белгән, күңеле сизә. 4 сентябрьдә үлде. Әнни төсі бикті яқын. Әнни сізге жылы жайы қыштайы салқын. Неге шулай дүниясында тигіз сезілі. Әғірлеріні мінгәттілі әнни сезілі. Әни минем исемне алуны күрде. Беренче исемне алуны да күрде, икенче исемне алуны да күрде. Аллага шөкер, әнинең җылысын тоеп калган кеше мин. Мин әнигә бик рәхмәтле, әни дә миңа риза булып калды. Төшләремә керә, дуга укыйм китаптан. Әни өчен без нинди бала булганбыздыр, безнең өчен әни бик көчле ана булды.